Нозлыгыл һәр шак эзләнүдә, үзе өчен яңалыклар ашарга, экспериментлар ясарга ярата. Матурлык һәр шак рухландыра, чәчәкләргә мөкиббәнлеге дә шуңардан. Үзебезнең иебезне тагын да матуррак, ямьлерәк, менә башка илләрдән аерымлырак булсын өчен, менә шулай матурлар өчен шундый композицияләр, матур-матур җыелмалар эзләп интернетта күп утырдым. Әлеге теләк аны интернет челтәренә алып керә, фикердәшләр эзли, таба, төрле табигый материаллардан букетлар һәм башка композицияләр ясау чын сәнгать булуына төшенә. Шуңа да әлеге ханым һич кемне кабатламыйча үз стилен булдырырга тырыша. Үзеңнең аерым юлың, үзеңнең аерым стилең булса, син клиентларга, менә теге заказ бирүчеләргә кызыклырак буласың, табышлырак буласың. Бүген Магыйновларның эш бүлмәле фатиры чәчәкләр патшалыгын хәтерләтә. Алдагы бүлмәдә үк стенада интерьерга туры килерлек затлы композиция. Шунда ук идәндәге вазада тол чыбыкларына кушып үрелгән оригиналь көзге букет. Тоташ стенада тәрәзәне хәтерләтүче панно. Йокы бүлмәсендәге чәчәкләр белән бизәлгән төнге лампа бүлмәгә сихерлек өсти. Залдагы матурлык та сокланырлык. Бу композиция әле пока эш барышында. Нәкъ шулай ук чөнки экзотик чәчәкләр, кайбер кешеләр өйләрендә экзотик чәчәкләрне күрергә телиләр. Экзотик чәчәкләрдән антериум, каллылар менә бик зур спрос белән баралар. Материал хәзерләү, аның да сыйфатлысын юнәтү, төсен, төрен сайлау техниканың төп кагыйдәләрен үтәү, Назлыгөл Насыйховна үз шөгыле турында сәгатьләп сөйли ала. Вот эти свечи я тоже делаю сама. Это получается, это называется ботанические свечи. Сначала делается основа свечей, и потом они заливаются вот такими свежими цветами, которые высушенными своими руками. Магнолия, эостома, ак һәм алсу төстәге гортензияләр, бегониялар, пионнар, сакура, верба ботаклары, оста кулында алар берсеннән-берсе оригиналрәк композицияләргә әйләнәчәк. Моның основасы кайын ботакларыннан ясала. Һәм инде бу данный момент бу кайын ботаклары күпмедер вакыт эчендә кибәргә тиешләр, һәм кипкәчтән соң обработка үткәргәләргә тиеш. Менә бу обработка пока үтмәгән, аны обработкасын үткәргәчтән соң гына композиция җыярга тотынала. Магыйновларның бүлмә гөлләре дә ясалма чәчәкләр белән узышкандай шаулап үсә. Тәрәз төпләрендәге петуния, яран үсентеләре бакчага чыгарганы көтә. Булары да матурлыкның рухландыру көченнәндер мөгаен. Резида Гинеева, Тимур Новиков, Гөлназ Хәсәншина, Нурлат хәбәрләре.